Казан мәктәпләре укучылары арасында Татар кызы, Татар егете шәһәр бәйгесе узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Ыспай түбәтейләр, зәвыклы колхаклар һәм яңгырап торган чиста татар теле. Әйе, сез дөрес сөйлисез. Казанда Татар кызы, Татар егете бәйгесенең шәһәр этабы башланды. Бәйге татар халкының милли мәдәниятен, гореф-гадәтләрен һәм телен саклау һәм үстерү максатыннан үткәрелә. Татар кызы бәйгесе 1999 елдан бирле үткәрелеп килә. Аңа ияреп 2006 елдан Татар егете бәйгесен булдыралар. 2014 елда гына аларны берләштереп, асыл татар кызлары янына батыр йөрәкле татар егетләре кушыла. Бу чара ул инде традицион чара һәм татар яшьләре өчен зур әһәмияткә ия дип мин саныйм. Ул татар мәдәниятының үсешен, яшьләрнең халәтен күрсәтә торган чара елда уздырыла. Ул инде күптән башланган иде. Аның башлангычында Мәгариф идарәсе торды. Ул заманда мин Мәгариф идарәсендә Мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары дип эшләдем. Без шул чорда аны җыелып эшли башладык. Конкурс барышында балалар үзләренең визит карточкаларын тәкъдим итте. Иҗади номерлар һәм милли киемнәрне күрсәтте. Катнашчыларга бәя биргәндә аларның татар телен һәм мәдәниятебезне ни дәрәҗәдә белүләре, иҗади чыгышлары бәяләнде. Dünyasında uynap gülüp yaşarız diye aytaydım. Jilbesen bularga öğretmegenmidir bit? Yuvankey. Biz bununla bik kualite etip hazırlandık. Çünkü mine şimdi bu mektepten etesi kileyinde mektepten granitsından çıkı. Mine yanga neydi kişirişler, yanga büyüler koyu. Ne bizim kuruşumuzun hem talantımızın indi seletimizin zurayta anın maçtablarak bulan. Ел сайын бәйгедә катнашучылар үзләренең әзерлеге белән жюри әгъзаларын шаккаттыра. Әйтик, 2019 елда катнашучылар Әлдермештән Әлмәндәр спектакле өчен Камал театрыннан Шәүкәт Биктимиров киемнәрен алып торган. Бәйгедә катнашу үзе бер мәктәп ди финалга үтүчеләр. Ә бәйге булгач, анда җиңүчеләр һәм аларга бирелә торган бүләкләр дә бар дигән сүз. Ә иң-иңнәренә Татар кызы һәм Татар егете дигән исемнәр бирелә. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.